деп атала менің язуым. Бұл әдірек реклама эшләп китәйек. Бұл безнең дуслар Баш Арт дигән компания. Онда Захир Ишкинин, Батыр Галимов, Артур Батыршин һәм Ләйсән Мазитова әлбиттә. Ошо кызлар егетләр эшләй. Фәнис Ханов. Мы ценим этих ребят, так как от них мы чувствовали поддержку и, скажем, в контакте с группой башкирской эстрады, и мы довольно-таки хорошо чувствовали их поддержку. То есть, несмотря на то, что сегодня наш не единственный концерт, я заметил, что их симпатии были на стороне нас, поэтому вам большое спасибо. Не, мы потом на Раиле поедем еще. Сейчас ничего никто не слышал. Шуның өчен тагыла бер тапкыр әйтеп киткем килә. Баш Арт компания улар менә ошындай футболкалар эшләү белән шөгыльләнә һәм мондай гына түгел, улар һездин ниндәй, һез ничек теләсәгез шундай язуларны футболкага шайтып набивать итеп, улар бик матур булып сыга һәм ысынлап та без менә ничек теләгәнбез шулай эшләннәр. Зур рәхмәт һезгә Баш Арт компанияһы. Хәзер инде Айдардың